Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә. Нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Синче бер батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете. Безнеке бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булыйк без бергә, әкият тылсымында гомергә. Китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили?